Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә утырыш форумы бүген инде иртәнге 7нче яртыда ук Казан шәһәрендә урнашкан Каюм Насыйри исемендәге музейга экскурсия белән башланып китте. Ә хәзер без исә Яшел Үзән районында Осиново авылында биредә урнашкан татар телендә белем бирүче мәктәпкә килдек. Сәйяс Гыймаддинов исемендәге гимназия 1994 елдан башлап татар гимназиясе статусын йөртә. Бу уку йортында беренче сыйныфтан алып 9-га кадәр барлык фәннәр татарча укытыла. Укучылар саны елдан-ел арта, гимназияның дәрәҗәсе зур. Ак Калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы күчмә утырыш форумы делегатларының бирегә килүенә гаҗәпләнәсе дә түгел. Уртаклашыр тәҗрибәләре җитәрлек. Гимназия директоры Гөлинә Саттарова 2014 елдан Ак Калфак оешмасының Яшел Үзән районы буенча җитәкчесе дә әле. Беренче башлаганда калфакның ни икәнен белмәсәк, бүгенге көндә ике кешенең берсе калфак ясый. Һәм менә калфак киеп җибәрәләр дә үзе шуны горур итеп тоталар. Димәк, ул менә үзебезнең традицияларыбызны кайтару, гореф-гадәт йолаларыбызны кайтару безгә менә уңай тәэсир итә дип әйтәсем килә халыкка. Безнең быел 4 күчмә утырыш билгеләнгән, аның безнең 3нчесе тәгаенләнде шушы Яшел Үзән җирлегенә. Ни өчен Яшел Үзән җирлегенә дигәндә, беренчедән безнең шушы җирлектә туып үскән Каюм Насыйриның без көтәбез 200 еллык юбилеен февраль аенда. Бүген көндә безнең ике чит илдән, Казакъстан һәм Кытайдан һәм шул ук вакытта 10 регионнан безнең 70-кә якын хатын-кызыбыз бүген биредә. Менә аларга без әйтеп кенә түгел, шулында юбилей була, шундый шәхесләрне өйрәник дип күрсәтеп, һәр нәрсәне күңелләренә сеңдереп, кайткач инде эшләми мөмкин түгел хәлгә китереп җибәргә исәбез безнең. Иң элек делегатлар мәктәпнең туган якны өйрәнү музее файдагы күргәзмәләр белән таныштылар. Аннан чара актлар залында дәвам итте. Мәктәп коллективына килгән кунакларга Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары тапшырылды. Укытучыларны татарлар газетасы белән элемтәдә торырга, Бөтендөнья татар конгрессы игълан иткән бәйгеләрдә катнашырга чакырдылар. Шулай ук гимназия директоры делегатларны белем йортының тарихы, эшчәнлеге белән дә таныштырды. 1976 елда шушы бинага нигез салынган. Башта ул рус мәктәбе булып эшләгән. Аннан соң инде 1994 елда татар мәктәбе итеп үзгәртелгән, ә рус мәктәбе бездән аерылып чыккан, аларга инде башка мәктәп төзегәннәр. Форум халкыбызның куәте аның милли шәхесләрендә, теләктәшлек күрсәтүче милләттәшләребездә дигән шигар астында үтә. Әйтергә кирәк, гимназия үз төбәкләреннән чыккан яисә бәйләнеше булган шәхесләр белән тыгыз элемтә тота. Ярты гасыр элек Яшел Үзән районы Кульмаш авылында туган булсам да, мин район үткәргән чараларда беренче мәртәбә. Тәртип радиосына килгәндә безнең очрашу бу тикмәле генә түгел, чөнки безнең кыйблалар бер. Ул инде үзебезнең тамырларыбыз белән горурлану, аны киләчәккә тамырдан иң яхшыларын җиткерү. Минем ирем Фарид Шәфигуллев, шушы районның Карашәм авылыннан. Татар халкы гомер-гомергә үзенең гореф-гадәтләренә тугры халык һәм бик зур шәхесләр биргән халык. Шул шәхесләр арасында иң зурларының да зуры сезнең районнан чыккан, Шырдан авылыннан чыккан Каюм Насыйри. Илмира Шәрифуллина белән килешмәү мөмкин түгел. Күчмә утырыш форумның эш программасына Кече Шырдан авылына сәфәр кертелгән. Хәзер юлыбыз шунда. Кече Шырдан авылында безне әлеге җирлекнең Ак Калфак оешмасы җитәкчесе Наҗия Хәсәнова белән Асия Гобайдуллина каршы алдылар. Асия Гобайдуллина Каюм Насыйри туган җирен яңадан торгызу фонды җитәкчесе. Әлеге архитектура ансамблен булдыру, туристик маршрут оештыруга зур хезмәт керткән кеше. Үзе дә Кече Шырданда туып үскән. Каюм Насыйри мирасын торгызу эше белән 2015 елда Бөек Ватан сугышында катнашучыларга һәйкәл ачканнан соң шөгыльләнә башлый. 2021 елда менә шушындый манзара барлыкка килә. 1901 елда Кече Шырдан авылында зур җыелыш була. Анда мәчет төзелеше турында сүз күтәрелә һәм шул вакытта Каюм Насыйри әлеге гыйбадәтханәне тулысынча финанславын 1000 сум акча бирәчәген әйтә һәм чыннан да акча бүленеп бирелә, шушы урында тарихи мәчет төзелә. Кызганыч, ул үзе шушы мәчетне күрә алмый, 1902 елда вафат була һәм бүген әлеге урында 2017 елдан башлап шушы яңа Аллаһ йорты торгызыла.
Беренче булып мәчетне сафка бастырдык, монда күчереп утырттык, кыйблага караттык, фундаментын ясадык, бөтен бүрәнәләрендә чистарттык, каралып беткән бүрәнәләре 80% да бу бүрәнәләр 1902 елгы бүрәнәләр. Мәчет каршында китапханә, элеккеге бинаның күчермәсе тулысынча яңартылган. Бүген анда 4000 китап, 500 экспонат саклана. Беренче календарь үрнәкләрен чыгарган Каюм Насыри. Каюм Насыри 24 ел буе чыгарган. Делегатлар 2 төркемгә бүленеп эшләде. Бер төркем авыл буйлап сәяхәт кылды, Каюм куесына юл алды. Дөрес, куе суы электән үк һәм хәзердә техник чаралар өчен генә кулланыла. Биредә башкарылган эшләргә сокланмый мөмкин түгел. Авылны саклап калуның уңышлы юнәлеше бу ди. Делегатлар да үз тәҗрибәләрен уртаклашып. Бетеп бара торган кичкенә авылларда авыл бәйрәмнәре оештырып, аларның элеккеге тарихларын сөйләп, аннан чыккан кешеләрне барлап, аларны бәйрәмгә чакырып, менә шундый зур бәйрәмнәр оештырабыз. Эстафета формасына барып 23 авылда шишмә бәйрәмнәре уздырдык. Шишмәләр төзекләндерелде, төзәтелде. Аларның исеме каян килеп чыккан исемнәре өйрәнелеп, халыкка җиткерелде. Кече Шырдан авылыннан соң безне Яшел Үзәннең 31-нче сонлы балалар бакчасында көтәләр иде. Очрашу балалар бакчасының музеенда башланып китте. Балалар бакчалары белән эшләү тәҗрибәсе Башкортстан Республикасында да уңай кулланыла. Ике атнадан безнең татар кышыгы, татар малае дигән чарабыз үтәчәк. Ул конкурс балалар бакчалары белән. Менә шул вакытта гына без үзебезнең милләтебезне, телебезне саклап, үстереп калалабыз. Менә шул балалар белән эшләгәндә генә. Менә бу балалар Яшел Үзән мәдрәсәсе каршында эшләүче мөселман балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр. Үз телебездә иркен аралаша, җырлый, бии алар. Хәзер шушы динне күрәсем килгән иде минем. Без бит мәктәпләрдә дә, мәдрәсәдә дә эшлибез. Мәдрәсәдә җәйге ялларны оештырабыз, анда укулар оештырабыз. Менә быел үземә дә бераз булса да дәресләр бирергә туры килде. Казанга килеп, мин китаплар җыеп кайтам. Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә форумы пленар утырыш белән тәмамланды. Бүгенге чарага нәтиҗәләр ясалды һәм отышлы эш алымнары турында сүз алып барылды. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Яшел Үзән районы.